Hayırlı kez kadir dostlar, vakit kulasağında yazmışlar sılbırı. Hem bugün stüdyanın konağı köpten kötüp alıngan bizim yaratkan aktrisa, popüler yersi Nur Tatar Devlet Drama Teatrının en sağ oyuncularının birincisi büyüklükteki aktrisa Gülnaz Muhammadiyeva. Hem bugün onun altın jubileyi hem televizyon benefisi. Hayırlı kez Gülnaz. Hayırlı kez. Elbette bizim tapşırdığım izgi yılağı boyunca bugünkü bizim stüdyala kimler kilgen, neysin tabaşı dereceli, talantlı şahıslar bugün Gülnaz Muhammadiyeva'nın köngül yanında. Eyde, başlayınız. Köngülüme yakın hem kadirli kişilerim dünyada bir küp bulsa da min indi yaratkan, yakın etken, hürmet etken kişilerimnin qaysı birlerini şakıra aldım bugün stüdyaga. Televizyon bir kubine. Әйе. Ең бірінші ширатта таныштырып өтесім келейінді, менің театрда ең яратқан кішілерімнің бірісі, ең хөрмәт еткен кішілерімнің бірісі. Ол менің үшін бик зор өрнек болып тұра. Менің қайсы бір ішлеріме зор өтергеш болып тұра. Чөнки мен аңарға қарайым да, сықланам да, оның кебек балқырға тырышып яшим. Бұл да болса, менің яратқан Сәвия апам. Сәвия апа Сираева. Рахмет. Натурхыда айттың. Біздің хазинабыз. Біздің театрыбызның езік қашы. Ол біздің әр вақыт өз артынан әйдеп бара. Біз аңа қарап өрнек алабыз, аның кебек яшәргә тырышабыз. Менің бик көп рольләрімнің, бик көп спектакльләрдәге образларымның әтисе деп әйтер едім, чөнки спектакльне чыгарушы режиссерны мен спектакльнең әтисе дип саныйм. Бик күп матур образларга ышанып, образларны гәүдәләндерергә ышанып тапшыручы, мине йылдыз итеп балкытучы режиссерларымның берсе, ул да булса Илдар Валиев. Минем тормыш башында гомеремнең атлап барасы, юлымның башында торучы, минем профессиямның профессиональ тормышка аяк басырга мине әзерләүче укытучыларымның берсе, остазым дип әйтер идем, Земфира Хусаинова, Земфира ханым. Шуннан минем инде 30 елга якын минем белән бер сәхнәдә матур образлар тудыруга ярдәм итүче, минем таянычым булган. Аның иҗаты белән сыкланып яшим мин. Минем белән бергә шушы сәнгать юлыннан, иҗат юлыннан матур итеп атлап баручы партнерларымның берсе Мәхмүд Фатихов. Show.
100 тапкыр әйтергә ризамын. Мин ышанмайм. Бына ошо япь-яшь зауклы матур кыздың алтын юбилее. Кем ышана? Беркем дә ышанмай, шулай бит инде. Каушатмагыз мине. Һәм әлбәттә Зинфир Хәмзә кызына һорарга килә. Бына вакыт курасауга кагылмаган. Нисек бар Гөлназ? Бынан нисә ел элек һаман шулай. Итегдән бына уның сәнгать институтына килеп инүе, ошо төргөмештәй алтын кыздың мөгъҗиза булып килүе институтка. Курс үзенчәлекле ине, ә бына шул үзенчәлекле курстың бер йондызы булып Гөлназ Балкыны сынлап та. Чөнки Бакалы Хандугасы Гөлназ башкорт төркемендә укыны. Һәм башкорт төркемендә укып, ул диплом эшләренең береһе башкорт халык иҗадына багышланган зур программала. Ул минеңсә әле шул фикердә, чөнки ул вакытта шулай итеп кабул итәм дә был баһам үзгәрмәгән үдем өчен Таштугай йырының иң сагыл башкаручыларының береһе булып кала Гөлназ. Курсыбыздың җитәкчесе уны бик яратты, Габдулла Габдрахманович Гилязев. Уга ышанды. Һәрбер экзаменында ул үзенчәлекле ине һәм укый инде адак уга карап, кайбер сакта башкорт телендә ялкаулашкан кешеләрдә Гөлназ бит бына ничек һөйләшә дип, улның башкортча һөйләүләре, укыулары бер үзе мисал ине. Шуның өчен әлеге вакытта бер дәүләт теле тиһәк тә, ул вакытта ул тиклем мөнәсәбәттә басымда булмаһа, Гөлназ был яктан бик намыслы укыны, бөтен нәмәгә ихлас, ысын күңелдән һәм курсташтарымнан бик зур эшләр аткарып сыктылар улар. Һәм бер нәмәнле нисектер илке халкы эшләмәйне. Йырлаган кебек. Һәрбер йырды башлагас тамамлап куярга кирәк бит. Ул мөгаен моңынан киләдер, тәрбиянән, ата-әсәһенән башланган эште гелдә yerine yetkirib куя торган әйбер уның студент сагында хылкында бар ине. Һәм был әйбер инде вакыт үтү менән бunda килгән Илдар әфәнделе, башкалар да, мин уйлайм, быны раслар. Был әйбер хылкында тик елдар үтү менән ныгына гына төште. Талапсанлык, башлаган эште yerine yetkirү, тәфсирләп эшләү, бәлки ошо сифаттары ла эшен еңләйтәдер. Ирке кыз уңган, сәмле кеше Гөлназ һәм бына уныман аралашу, таныш булу минең өстендә язмыш бүләге, һәм мин һәр вакыт гурланам. Гөлназның һәр роле менән, һәр уңышы, һәр спектакле минең өчен ул асыш, табыш һәм Нур театрының шундай алтын биҙәгенең бере булып кала. Менә шул тиклем образдар галерея таң калдыра һәм Гөлназдан һәр вакыт бына күпте көтәһең һәм шуны алаһың. Әлбәттә, Бакал районы ул бит Татарстаннан сиктәш һәм гадәттә Бакалы халкы китә я Мордовияга, күпселек Казанга. Бына һаман да аптырата Гөлназ Мөхәммәдиеваның башкорт төркемендә укый башлавы, Өфөгә килүе. Бына янә ошо хәтерләрне барлап үтәйек әле Гөлназ. Инде легендар укытучы режиссер Габдулла Гилязев бит инде һәм килә бына алтын сәсле курсак кылыкай. Нисек ышандырдың? Нисек юрәт иттең Гөлназ? Минем язмышым шулдыр дип әйтәсем килә. Чөнки кеше ничек кенә уйламасын, язмышына язылганны үтәргә тиеш дип кабул итәм. Бу Ходай кушуы буенча атлап барабыз дөньядан, юлыбыздан, барыр юлларыбыздан. Һәм дә инде мин үземне үзеңне мактап утыру килешмәсә дә, мин үземне тәвәккәл кеше дип әйтер идем. Рас бекер был шулай ишеккән. Чөнки минем зур сәхнәгә омтылышым шул тиклем зур иде. Чөнки менә минем гаиләмнең тарихына килгәндә бераз гына әйтеп үтим, мин җырлы, моңлы гаиләдә сәнгатькә мөкиббән киткән кешеләр
яшәгән гаиләдә тәрбияләнеп Әлбәттә, үстем. Мөкәррәмә апай сәйгез, Мират ага тайгыз, һәм безнең кайда ансамбле дөрес киткән бит, бакаларын республика бит, һәм Мөкәррәмә апай 7 айлык сагында Гүназымнан бит уйнаган үзенең шундый сагыл ролен, һәм елдар үткәч бу рольне Гүназ үзе башкара. Дәвам ит, Гүназ. Әйе, шуңа әйтәсем килә инде, әни миңа һәр вакыт әйтә килде. Балам, мин сугыш еллары баласы зур профессиональ сәхнәгә чыгарга мөмкинчелек булмады. Үзешчән сәнгать генә шөгыльләнеп, үземнең күңелемдә булган җыр-моңнарымны, үземнең йөрәгемдә йөрткән сәләтемне, үземнең барлык булмышын бары тик үзешчән сәнгать сәхнәсендә генә күрсәтә алдым. Ә син минем эшемне дәвам итүче, син профессиональ сәхнәдә минем башкарып өлгермәгән рольләремне уйнарга тиешсең, син минем дәвамым диде. Шулай булгач, мин инде шәмле кеше буларак үз алдыма шундый максат куйдым һәм менә барлык эшләгән эшләрем дә шул максатыма ирешү, әниемнең әйткән васыяты, әниемнең әйткән сүзен, аның теләген тормышка ашыру белән бәйләсәм дә ялгыш булмас. Күтәрелдем бейек түбәләргә, сәлем бирде миңә шаңдаулар. Тауға қарап, тау булаһым килде. Ах, хыялым минең шул таулар. Диңгеҙ кестем. Тулҡындар, һеҙ ниңә йөрәгемә бәреп индегеҙ? Индегеҙ ҙә ҡабат тынманығыҙ. Ах, хыялым хәҙер шул диңгеҙ. Ғүмерлеккә ғашиҡ булдым. Һиңә һәр бер һулышыңды тоямын. Һөйҙең дә, һин һөйөр әле белдең. Тик һаман һин минең хыялым. Земфира Хамзиевна алдатмас, мин курска килеп кергәндә бер генә сүз башкортчада дөрес итеп әйтә белми торган идем. Менә шул таптыратай бит һаман да. Кабул иткәндә, белмим, шул тиклем үземне күрсәтә алганмындыр дип уйлыйм инде. Мине курска алырга теләкләре туарлык булгач инде. Шуннан анда бит инде бөтен яклап та сине тикшереп карыйлар, бөтен яклап та синең сәләтләреңне күзәтәләр, барлыйлар. Һәм дә инде бу студент, бу талипның перспективасы бармы, киләчәктә шәмләнеп укып, нинди дә булса нәтиҗәләргә ирешә алырлыгын андагы профессиональ укытучылар алдан ук күреп белеп торалар дип уйлыйм. Шуннан миннән Гөлфира Файзрахмановна хәтерлисездер инде. Гөлфира Файзрахмановна башкорт теле укытучысы. Башкорт теле укытучысы. Аңа бит инде белергә кирәк, бала сәләтлеме, теле камил рәвештә сөйләшерлекме, ачылырмы дип бит инде. Шуннан сәхнә уртасына мине бастырды да, булай диде. Әйдә, балам, миңа башкортса бер-ике һүз әйтеп кара әле тине. Нәрсә дип әйтим дип мин каушап калдым инде, чөнки башкорт телен белмим бит инде. Әйдә, балам, иң ябай һүз әйт тине. Шуннан яҙа, һыҙа тип әйттерде миннән. Була һинән тине лә. Аллаға шөкөр. Аның юк, экзамен түгел ул. Менә кешенең теләге, әгәр дә мин шул вакытта сәхнәдән юк, мин әйтә алмыйм. Юк, гафу итегез, мин укымаячакмын да, укый да алмаячакмын, үзләштерә алмаячакмын да дип әйтсәм, аның фикере башкача булыр иде. Ул минем күземдә тәвәккәллек күргәндер, минем омтылышымны күргәндер, минем каршыма килеп очраячак киртәләрне узып чыгарлык, атлап чыгарлык, җиңеп чыгарлык миндә көч күргәндер дип уйлыйм. Шуннан без аның белән 4 ел буена шөгыльләндек, һәм дә инде экзаменга килгәч, без бит инде экзамен тапшырдык, әти-әниләр килә торган гадәт бар иде бит инде экзаменга. Әнием аптырады.
Әнием минем гомеремдә дә башкортча сөйләшкән ишеткәне юк. Шуннан укытучыларга, ул да минем кебек тормышка шундый ачык жаны белән, ачык күңеле белән карый торган кеше. Әнием укытучыларыма якын килде дә, рәхмәт сезгә, рәхмәт, баламнан профессиональ артист чыгардай кеше ясагансыз. Башкорт телендә менә дигән сөйләшә торган шын башкорт кызы ясагансыз минем кызымнан дип, шулай дип ихлас күңелемнән сәлам, рәхмәт әйткәннәрен хәтерлим. Ул инде минем үз телемне, үз ана телемне оныту дигән сүз түгел, телләр белгән, дөнья гизгән диләр бит. Минем инде бу мәдәнилектер дә, бу инде минем дөньяда яшәгән барлык халыкларга карата булган минем ихтирамым. Bir vaqt үйдә ултырам, телевизордан балаларның әллә дипломны эшләре дип хәбәр иттеләр. Таштугай йырын башкара берәү. Башкорт халык Таштугай. Ушым китте, инде ушым китте. Мин бит кемдәрде генә тыңламаганмын ул Таштугай йырын башкаручыларда. Әсмә Шаймуратованы тыңлаган кеше бит инде мин. Әле һез уны белеп тә бетмәйһегез. Унан да узып башкарусы булгас шаклар каттым. Андагы моң әллә кайдарга алып китә, уратып алып китереп яңынан үдемдең айныта. Бuna шак каттым кем дип. Шуннан bir вакыт театрга килеп керә Гөлназ. Нисектер һөйләшеп китәбез, күпмелер вакыт үткәндер инде. Шул турыла әйтәм. Мин әйтәм, бер нидә сыгарылышта шу институттың бер бала шулай йырлан. Мин ул сөяпаты. Мин ул ди. Һәм шулай эшләй, мин уның шундай башкарусы икәненә инандым. Ушым китә мин уның йырлауына. Һәм ул минең һәр юбилеемда минең инәемә багышланган, минең инәем Гөлъямал исемле, шул йырды йырлап, мине яшьлегемә, бала сагыма кайтарып, мине илатып, шешендереп тә бетерә ул. Бuna Гөлназдың йыр мәсьәләһе, йыр куәһе буны. Как актриса буларак ул Гөлназ килеп керү менән башта инде күмәк сәхнәләрдә булгандыр инде. Шуннан бер хәй вакыттың был Нур театрында киттек бит хәтер бит. Хәй вакыттың бердән бер бәхет гөлемде. Минең кызымды уйнай был. Шул тиклем бuna институтта без тиргәйбез күп вакыт. Укытып сыгармайдар, телде белмәйдәр, тавыштары юк, өндәрде әйтмәйдәр, һәм башка. Тиргәйбез бетәдде. Гөлназга ул һүзләрде әйтә алманык. Үзенең бuna башкорт теле турында бармай, хәзер татар теле турында барай бит. Шул тиклем әдер актриса сыгардыгыз. Әдер бите аның партнерды аңлауы. Bir diye rüçeyga, bir liniyaya kire belüğü partnerden, tanlay belüğü, tanlayım deyip duralar evet. Hem ular işitmeyder, ol işite, partnerdi işitip bir ağımga küse. Mine şul hatim rahat buldu onun menen oynavdары. Şundan gittik bir big motor spektakl. Oynanık biz Arşın Malalandı oynanık. Gülnazdың motorluğu şunda, telliydi uynay bu. Nindey küsürme eyteyim, nindey soğuşturma eyteyim, min bilmeyim. Ol beyey öldürüp, ol yırlay, ol buna yüdük koşundan былай сығып кете тұрған образ болды ол. Оның үшін премияларды алып етті. Біздің театрдың қуанышы, шатлықлы оқиғалары болды ол. Уш кеткес матур, икеге дейнеге памайым, шулай. Икеге уйнайдар бұлар, шундай уңышлы болды шул ролелі. Шунан Гүлназ менен бик көп кенә уйнағанмын екен. Бик бітә Европаға билдәлі түрік ядусығы теге Фәриде.
Рәшит Фәриде, Нуригилдекинники. бізге әйе Абдулла Абдрахмановичтың улы Илдар келіп қойып кетті шуны. Бәлекей сахнеге қойдық. Бүтін оның декорацияның моторлығы, хайманы тігілей былайғына иттіріп қойып, шулай үслі тұғылы декорация менен уйнанық. Анда Фәридәнің моторлығы. Моторлық турындағына мен драм артисткалары турасында һөйләһем килмәй. Моторлық относительно драма өчен. Аның бына йөрәк кирәк, аң кирәк, акыл кирәк. Акыллы актриса, акыллы, һәр сәхнәһендә тетрәтә торган акыл менән бара. Менә шул акыл куәһе. Унда шул тиклем Гөлназны мин яратам ошо яклап. Koşup durayım Ali. Dilesen erseşlesin. Barabır bir sizde deşmeyeyim. Burası el kurmakan durmazsak ha? Ağul bunlar şeytan batıp kızlarınızla verin ha? Dilesen erseşlesin. Barabır bir sizde deşmeyeyim. Bana koydu ekranı. Sen koy yuvaldan sojide. Yuğalgan bulsam bütün izlep de bulmagan bulur idin Ali. Allah hatırında kaldın. Ben bu ayağına şayarttım bana. Bitti mi? Nerse bitti mi Gizet? Kupkalıyısın mı? Yok Gizet öpkelemeyin. İşte ben öpkelep durayım diye. Raşmanız şart. Gilal işime meşin bir de ubiyim Koy Ali Gizet. Ya birer sıkırır. Kursa. Allah korkan değilsin mi? Sen aşulay da o. Ha sen lan işin? Men bit kalağa gitmeyeyim. Sen gitsen. Kup olsa da bir kış ötür. Sojide. Bir kışta bir kızın kımırıl Gizet. Көңілім әллән инде шомлы уйлар килесин китерсин дә мені оноторсың. Егетләр бит алар. Егетlerге нәрсе болған селя бітірінде? Bir нәрсә дә булмаган. Алар яр өстенә яр сөяргә ярата бары шул. Демек миңа да ышанмыйсың? Ышанам, Гыззат, ышанам. Тик каланы бик зур диләр бит аны. Анда ефәкшәләргә төрөнгән матур-матур кызлар да тулып ятадыр. Кайсысының гына күзе сиңа төшмәс дә, кем генә синең күңелеңне яулап алмас дисең? Сожиде, сожиде. Менә колага баргач, мен сине кола кызларының берсенә генә түгел, дистәсенә дә алыштырачак. Түгелме? Біздің студияла режиссер, данлықты талантлы режиссер Илдар Иршат Сужылы Валиев. Бана әйтігі дәлі, Нисти Гүлназ Мұхамадиева өзін юғалтманы екен. Нур театрында шундай ғылу актрисалар, әйтен бетін әр екен сыйырлай, һәм бана амплуа әтінен, һәм ижат әтінен, бана ол өзін нисті қалған, һәм режиссер онда нисті ялғышманы екен. Она очень многоплановая актриса, и голос у нее, в общем, все при ней. Все при ней, поэтому я очень часто ее занимаю. Абсолютно. Значит, она очень во многих спектаклях играла главные роли. Вот Родник, Нажиба Самбаева, вот, актриса, потрясающая роль сыграла, значит. Вот недавно выпустили «Однажды в городе», ведь Медарис Багаевна, одна из основных ролей, она потрясающе играет, поет, танцует. Зитёкны онытмагыз. Зитёк, да. Хыял йорты. Жизнекай, Жизнекайда, у героинина Уняда Сожиде, ну, потрясающая роль. Ведь мы ее играем уже 15 лет. Вот 15 лет она героиня играет 18-летнюю девочку. Удивительно, потрясающе. Просто узгаришься у ней, как в первую премьеру. Это действительно радует. И что интересно, вот недавно я выпустил в 2019 году, по-моему, так, «Хаял юрта» Ильгиз Зайниевна, да, молодежный спектакль. Назначаю на роли актрис, но молодежный спектакль, там максимально 25 лет. Так, раз, значит, девочек назначаю, и Гульнас, ее Гульнас, потрясающая роль Гульнас. Про возраст я, честно говоря, буквально неделю тому назад узнал. На нее всегда можно положиться. Знаете, разные артисты бывают, вот, талантливые, да, но тем не менее какие-то упущения в этом таланте, они очень многое себе позволяют. Скажем, опаздывать там или выбирать роли. В этом смысле она непривередлива. Она удивительная актриса. Для нее больших маленьких ролей нет. Вот и если режиссер видит ее вот в этой эпизодической роли, но это выстрелит сумасшедше, вот потрясающе. Ее назначают, да, она с удовольствием это делает. Поэтому
она очень пунктуальна. Вот меня это просто поражает. Я не помню ни одного опоздания. Ниндидер сәхнәләрне эшләргә туры килсә, допустим, я какую-то сцену делаю, а там есть танцевальные или какие-то другие сцены, она с удовольствием в другую сцену идет, и партнеров собирает, и работает, и показывает уже некий такой результат, над которым уже, как режиссер, можно работать. Она удивительный человек, удивительная актриса, потрясающая женщина, красивая. В общем, какая мама! Какая мама, да. Ну вот, все при ней. Бар фильм «Золушка». Янина Жайма. 46 yaşında oynay, 16 yaşlık Zolушканы битинде. Режиссер хатта белмәй, еден күк. Хунан таң кала битинде. Хунан Ирина Муравьева, «Карнавал» фильмы. Режиссер белмәй, 35 yaşta oynay, 12 yaşlık кызы кайды. Да, вот. Һәм бер спектакль һаман да исләйм, татар классикасы буенча. Мен һаман исләйм Гөлназдың йөгереп сыгуын сәхнәнең төбенән. Һәм мен уйлап куйдым. Был күрдем икән Гөлназ, белдем икән Галина Сергеевна Уланованың Джульетта, Ромео Джульеттаның исегедәме шундай йөгерә. Да. Һәм ул заманда бына был балет битендә, Прокофьевның балеты битендә, легендар балет 51 елда Лондонда һәм шундай мөгъҗизәле йөгерүе 46 yaşında 16 yaşlık Джульеттаны һәм шунда Гөлназдың йөгерүе. Искисенә таң калып калган битендә бына туктамай кинокадр Галина Уланова. Бына был сагыштыру бик урынлы. Һәм типаж, амплуа, Илдар. Я не смогу определить ее амплуа, да, она многоплановая. Вот, ну невозможно сказать, вот только так. Ну нет, не могу. Любой жанр, любые поджанры, там, значит, музыкальные, чисто драматические, комедия, вот все. Әмин күргән Гөлназды, Туфан минутында бер спектакльдә Сидер Петерме бына безнең назлы, нәзакәтле Гөлназ, онда шул тиклем яһил, мәкерле, усал, холкы тупас ханымды уйнай. Бына был да бит талант бизмән уйлап Да, караган. удивительная роль, потрясающая роль, да, вот такой жесткий характер у него. Başka yıllarda şu kalmasa yorabilir. Senin yaşında iyi kadınıyım. Mine bunu kayım. Kirek yarağına akşam sokma biri. Şundan koy. Emre bir setavda nerse bile karakter. Neresi sokla. Nerse bile. İyi bana kayım. Mine adamı diyar. Güzeli. Oraya sanki. Üzümü sakla bir tsil bana. Rahmet edeyim. Rahmet edeyim. Tırşım kulağım. Әлбәттә, мин язмышыма Худайга рәхмәтлемен, чөнки режиссерлар үзләре күреп, миңа төрле пландагы рольләр ышанып тапшыралар һәм мин аларны күңелем, йөрәгем аша үткәреп, аларның өметләрен сүндермичә, аларның өметләрен аклап, шул рольләрне башкарып чыгарга тырышам. Ә инде минем башкарып чыгуымның уңышлымы түгелме икәнен аны тамашачылар әйтә ала. Мин бик бәхетле, чөнки чыннан да менә мин 35 яшьтән соң минем паспортка караганым юк. Кызлар, сезнең һәммәгезгә дә әйтәм, хатын-кызларга, сез паспортка карамагыз. Сезнең күңелегездә, йөрәгегездә сез үзегезне ничек хис итәсез, ничә яшьлек итеп хис итәсез. Менә Сәвия апа кебек, Сәвия апа да үзен япь-яшь хис итә. Мин үземне япь-яшь хис итәм, Зинфира Хамзиевна да үзен япь-яшь итеп хис итә. Шуның өчен күңелегездә үзегезне ничек итеп хис итәсез, сезгә шул тиклем яшь дигән сүз. Уңганмындыр дип уйлыйм, әле киләчәктә дә матур рольләр уйнарга, характерлы рольләр, ниндидер тирән хис-тойгыларны кузгатып, хатын-кыз язмышларын яктыртып эшләнәсе, эшләрем әле күптер дип, Ходай Тәгаләдән көч сорыйм, мөмкинчелек сорыйм. Мен бер вакытта да миңа нәрсәдер бир дип сорамыйм Ходайдан. Үземнең мөмкинчелекләремә таянып, шул эшне башкарып чыгарырга миңа көч бир, мөмкинчелек бир дип сорыйм.
Her bir teatrның, менә Сөй апа әйтеп китте бит инде, театр дигәч, ниндидер артистлар күз алдына килеп баса. Театр артистлар белән таныла, билгеле була. Менә Нур театры дигәч, минем өчен һәм күп безнең тамашачыларыбыз өчен әлбәттә иң элек килеп баса Гөлназ Мөхәммәдиева, Махмуд Абый Фатихов, Сөй апа Сираева. Әмма менә бүгенге безнең тапшыруыбыз Гөлназга багышлангач, мин чынлап та Гөлназ турында шул кадәр матур фикерләр әйтәсем килә. Ул моңа лайык, ул моны үзенең хезмәте белән тир түгеп тапкан дип әйтергә кирәк. Бу җимешләрне бүгенге көндәге менә шушы матур сүзләрне амплуасын Гөлназның билгеләп булмый, чынлап та мин тулысынча ризамын. Әле менә уйлап йөрим шулай тапшыруга килер алдыннан. Гөлназ белән беренче танышкан елларда мин Гөлназны күбрәк лирик героиня итеп Гөлназ белән таныштым инде театрда эшли башлаган елларда. Миңа калса, менә Гөлназның ул шул кадәр таланты киң һәм тирән, һәр бер режиссер аны үзенчә күрә, үзенең карашы белән бәяләп, үзенчә ача һәм үзенчә аны әлбәттә сәхнәдә күрсәтә. Менә әйтик, безнең театрыбызда озак еллар эшләгән Абулхайыр Касымович Сафиуллин Гөлназны күбрәк лирик героиня итеп күрсәтте. Ул вакытта Гөлназ безнең Галия Бану да булды, ана теге Киек кызлар артында Биби Нур булды, Биби Гөл булды, һәм башка бүтән рольләре дә әйтергә кирәк, аның лирик героиня булды. Һәм шуннан менә шушылай ук Искәндәр Әхмәтвалиев үзенең спектакльләрен куя башлагач, Нур театрында эшли башлагач, минем өчен шул кадәр көтелмәгән булды. Артистларга менә роль биргән мизгел иң дулкынландыргыч мизгелләрнең берседер бит инде ул. Аны барысы да ничектер менә ниндидер дулкынлану белән көтәләр инде. Артистлар үзләре генә түгел, бүтән коллектив өчен кызыксыну ята ул әлбәттә. Һәм менә шушында Ой булмаса йолдыз барда Туфан Миңнуллинның шушы пьесасында Гөлназга әлегә кадәр без Гөлназны бүтәнләй мондый юнәлештә күрергә, даже хәтта кабул итмибез, риза түгелбез. Менә фикергә дә сыя алмый. Ничек Гөлназ шундый рольне башкарырга мөмкин икән? Ой булмаса йолдыз барда әлбәттә ул характер тискәре персонажны уйнады бит инде. Аннан әниләр һәм бәбиләр дә шулай ук характерлы роль. Берсеннән берсе шундый көчле, төпле рольләрне башкарды Гөлназ. Әле бит ул вакытта ул яшь иде, анда улы яшьтәге ханымнарны гәүдәләндерде сәхнәдә. Әмма ләкин аңа көче җитте. Менә Сөй апа әйтеп китте, драма актрисасының матурлыгы турында да. Менә бу яһәттән әйтәсем килә, Гөлназ сәхнәдә төрле булырга курыкмый. Гөлназ матурлык өчен генә чыкмый сәхнәгә. Гөлназ сәхнәдә ямсыз булудан да курыкмый, усал булудан да, тискәре булудан да берсеннән дә курыкмый. Бу тетрәндерә белә, тетрәндерә. Миңа калса, монда Гөлназның үзенең профессиясына менә мәхәббәт. Шушы кадәр үзенең профессиясын ул һәм тугрылык әлбәттә. Беләсеңме, матуркаем, мин сине калага алып китәр идем. Тик каладагы атларны куркытырсыңдар икән. Син үзеңне калага кертерләрмесең, мондый карашка кирәк дип кире кайтарып җибәрмәсеннәр. Җибәрмәсләр. Бала-чага куркытырга кирәк булыр дип шитлеккә алып куярлар. Birge üstüke birge yürüdük şuna nişegini tayım. Sana da aşkı gerçin, neler rızkını kuremsin. Sana da aşkı gerçin, neler rızkını kuremsin. Sen kaplasa da kismim olma aşımını. Sağnam seni, sağnam canım, sağnam sanlı aşımını. Sana da aşkı gerçin, neler rızkını kuremsin. Sana da aşkı gerçin, neler rızkını kuremsin. Студиябыздың қонағы актер бриллиант, актер шәхес. Гүлназ бит ул безнең театрга
Башкорт халық жыры Таштуғай, татар халық жыры Гүлжамал белән килеп кирде. Гүлназ театрга килгәнче Гүлжамалны безнең театрда башка актриса жырлый иде. Гүлназ килгәч, теге оста барда кулыңны тый, шәшән барда телеңне тый дигән принцип үз кешенә керде дә Гүлжамал жыры Гүлназның визит карточкасына әйләнде. Бүгенге көндә инде Гүлжамалны безнең театрда хәзер 4 тавышка жырлыйлар. Аның беренче роле булды шушы Аршин Малаландагы тел характерный образы. Минем партнерым булды. Героиня инде жырлый. Бик Мен эшләмәйдем әле анда. Әләмә диде алар икесе. Без 2 яшь, бит инде безгә анда 25 яшь, янып торабыз. Безнең бер 7 минутлык сәхнә бар иде, җырлы биюле 7 минутлык сәхнә. Шушы сәхнәне уйнаганда безне 3 тапкыр тамашасы туктатып кул чаба иде. Менә шулай уйнарга бирмичә, шул кадәр безне яраталар иде. Казанга фестивальгә баргач та бик яраттылар шушы эшләрне. Телгә алдылар, обсуждение вакытында. Икебезне дә. Гүлназга диплом бирделәр, миңа бирмәделәр. Башта Гүлназ хатлы җырларга өйрәнсен әле дигәннәрдер инде. Өйрәнеп буламы, юкмы? Юк, Гүлназ булып җитеп булмый. Казанга ул студент сагында ук йөреп барып кайтты ул. Аның анда Гүлжамал менән Казанда ялланып бит инде ул Гыйфәт Уташназ уйлап карашлай бит инде. Нинди генә тискәре образ башкарса да, Гүлназда менә ниндидер ичке бер культура һәр вакыт сакланып кала. Ичке бер яктылыгы бер вакытта да югалмый аның. Менә шушы нәрсәне ул сәхнәгә дә яктылык нур булып алып чыга. Ana şunu әйтә бит. Тискәре образды яклап уйнайым дип әйтәм. Яклау гына да түгел, ул аның менә каян килгәндер ул аның әти-әнисеннән, ул аның Ходай Тәгалә биргән ниндидер менә бер нурны салган инде Гүлназның күңеленә. Шунардан менә шушындый менә ичке культурасы бер вакытта да югалмый. Культура дигәнне мин дә әйтеп китим әле бер фикер. Жизнәкәй спектакльне уйныйбыз, 15 ел уйныйбыз. Легендар спектакль. Кичә дә уйнадык. Шунда безнең яшьләр сәхнәсе бар. Гөлназ да анда, мин дә анда. Яшьләр дә күбрәк яшьләр, 25 яшьлек яшьләр инде. Һәм менә культура дигән менталитет хада кагыладыр инде бу. Барысы да яулык ябынганнар кызлар. Барысында да яулык. Ләкин Гүлназ яулыкны башкача ябына. Гүлназ яулык белән башкача эшли. Гүлназ сөйләгәндә яулык эше белән авызын каплый. Гүлназ сөйләгәндә кулларын яулык эшенә яшерә. Менә бу менталитет безнең мөселманлык чыга. Яшьләрдә инде улай бер югалар аны аңламыйлар да, билмиләр дә. Менталитет һәм милли колорит һәм әдәплелек, тыйнаклык, авылдан килгән борынгылыкты иткерә белү, шулай бит инде. Әнигә, өлешеләрдән аманатын рухи иткәрен иткерә белү. Бына үткән елда бит бик зур эш үткәрделәр. Мәҗит Гафурийдан 40 еллыгына менә һеҙҙең ярҙам менән Нур театрынан бик зур эштәр эшләп ташланыган, флешмоб эшләнегеҙ, бик көслө актерҙар, әйҙәүсе актерҙар күбеһе Мәҗит Гафурийҙың шиғырҙарын уҡып, видео яҙмаларын онлайн конкурсҡа һалдылар. Уларҙың араһында Гөлназ да бар ине. Һәм
Бына ошо юнәлештә мин әйтәһем килә, театр бик күп эшләй, Нур театры. Һәм нисәнсе ел, 200 ел буладыр, Башкортстан телевидениеһының бер проектында катнашты Гөлназ, әйтер һүҙем дигән проектта. Йөрәк һүҙе, Нур театрының бер нуры, осҡоны бына ошо конкурска Башҡорт телендә бик ҙур материал менән катнашып, бына бик ҙур баһа алды. Еңгүселәр рәтендә булды бит ул. Нимәгә кәрәк булды был? Гөлназ. Шелтә булманымы? Ни өсөн һин Нур театрында йөрөп? Ғорурлык булды безнең, әлбәттә. Ысынлапмы? Шул кадәр без аны оперативкада, шул кадәр рәхмәтләр үзебез әйттек, хупладык, алкышладык. Безнең театрыбызны нинди дәрәҗәгә чыгарды Гөлназ? Нинди дәрәҗәләргә алып чыкты? Әлбәттә бу театр өчен зур шатлык. Әсәйдәрҙе берүк рәнйетмәгеҙ, әрнетмәгеҙ, сәбәп тапмағыҙ. Әсәйҙәрҙең нескә күңелдәрен күҙ ҡараһы кеүек һаҡлағыҙ. Нурлы йырлы булмаҫ әсәйҙәрҙе һыйҙырмаған фатир йортоғоҙ. Әсәйҙәрҙе берүк ташламағыҙ. Әсә рәнйешенән ҡурҡығыҙ. Әсәйҙәргә тауыш күтәрмәгеҙ, һәм күтәрелмәһен ҡулығыҙ. Һеҙҙән бына ғибрәт алып тора. Янығыҙҙа ул һәм ҡыҙығыҙ. Әсәйҙәрҙе берүк рәнйетмәгеҙ, милләткә бит уның хурлығы, әсәләргә булған ҡәҙер хөрмәт менән баһалана милләт ҙурлығы. Хурламайым бында берәүҙе лә. Яҡшы балалар бар улар. Эй, әсәләр, үҫтерәйексе беҙ халҡыбыҙға лайыҡ балалар. Безнең Гөлназ, ул һәр ваҡыт формада. Ул театрға бәйрәмгә килгән кебек килә. Башҡа актрислар кебек килеп, эшемне эшләдем, хәзер ҡайтып китәм дип сығып йөгөрмәй. Ул һәр ваҡыт формада, һәр ваҡыт үзен ҡараған. Жизнәгәне 15 йыл уйнайбыз. 15 йыл уйнайбыз һәм бына без Гөлназ белән 15 йыл, шул 15 йыл элек тегелгән костюмнарны киеп уйнайбыз. Без шул костюмнарға сыябыз. Аршин Малалан костюмына да инде хәзер 30 йыл. Менә формада тоту үзеңне, ул бик зур көч сорый, физик көч тә сорый, рухи көч тә сорый. Һәр көнне зарядка эшләргә кирәк бит ул. Хатын кызлар ул бигрәк тә авыр дип уйлыйм. Ярар ира. Ашамаҫҡамы нимә? Һауа һуларғамы? Ысыҡ эсергәме нимә? Әнисенә рәхмәт әйтергә. Беренчедән Хоҙайға рәхмәт, икенчедән әтиәнимә рәхмәт әйе. Хатын кызга бит әле бит иҗыштырасы да бар, балаларын тәрбиялисе дә бар. Ирдә ҡарайсы. Ашарға да пешерәсе бар. Ничек өлгәрә, ничек менә. Минем тынғысыз булырлык Миңа ҡалса бу яҡтан Гөлназ шул ҡәҙәр бәхетле, чөнки аның тормош иптәше Фәнир шул ҡәҙәр аны аңлый, аңа шын терәк. Ҡайшан ҡарама Гөлназ иртән безнең белән бергә эшкә килә. Без ҡайтып китәбез, Гөлназ ҡала спектакль уйнарға. Спектаклен уйный һаман театрда. Ул һәр ваҡыт театрда. Ничек ул менә ҡайшан шынлап та ике баланы үстереп өлгөрҙө икән дип мин дә аптырыйм. Фәнирҙең сабырлығына һаҡланаһаң, ирек армиянан ҡайтты, нинди шәп дәрәжәле егет булып үҫкән бит инде. Сафия үҫеп килә бит инде. Әсәй Наҙир бар итәме икән? Сез беләсезме, Гөлназ бит Софияға ауырлы булғанда 8 айға ҡәҙәр сәхнәдә уйнап йөрөдө. Тәгәрәп уйнаны бер ролендә. Тәгәрәп уйнады. Софияға нишә ай булғанда, 3 ай булғанда, 2 ай булғанда яңадан сәхнәгә уйнарға чыҡты, эшкә чыҡты. Драма театрда йырсы герой, йырсы героиня бар икән, ул театр бар.
Шулай бит. Әгәр ул юк икән, ул театр юк. Безнең халык йырлаучы халык, моңлы халык. Шуңа күрә безнең бәхетебез, безнең театрыбызның бәхете Гөлназ бар, бездә йырсылар бар. Шуның беренчеһе Гөлназ. Бездә күптәр улар йырлайдар. Шуның менән мин горурланам хатта. Әллә нисә лирический спектакль параллельно куярга була. Безнең герой-героиняларыбыз бар. Безнең театр өчен был бриллиант. Мин шулай дип әйтер идем. Кыйммәтле сүзләр әйттегез, алтын фикер әйттегез. Вакыт бит ул менә куласа, әйләнә. Әйләнеп тора ул бер вакытта да туктамый. Шуның өчен Ходай Тәгалә биргән бүтән нигъмәтләрне саклап, менә эшләгән урыныбызның кадерен белеп, һәр мизгелнең, һәр бирелгән рольне җиренә җиткереп, тамашачының күңеленә, йөрәгенә илтеп җиткерердә итеп эшләргә кирәк. Әй, иртәгә эшләрмен әле. Әй, булыр әле, менә яра бүген былай гына эшлим дип эшләргә түгел. Бәлки минем менә сорау бирдегез. Мәхмүт әйтте, һәр вакыт формада диде. Бәлки минем шушы формада булуымда булсын дип эшләм өчендер. Нур театры булсын, яшәсен, алга атласын. Безнең сәнгатебез, Башкортстанның сәнгате алга атласын. Чөнки без менә нинди генә милләт театры булмасак та, без бит инде Башкортстан җирлегендә яшәүче халык. Шуның өчен үзебезнең республикабызда яшәгән барлык халыклар өчен дә хезмәт итәбез. Салқын җилләр исә, өметемне телсә, арып таласам барыр юлымда. Сине алсам искә, күз алдыма килсәң, көч уяна яшәү җырымда. Сине алсам искә, күз алдыма көч уяна яшәү җырымда. Газизәнекәй җаным, аңладым мин барын, кыйммәтлегенә синең гомереңнең. Тормышымның яме, яшәүемнең тәме, синнән башка мөмкин түгел. Әйтер идем, әтиәниемә зур рәхмәтлемен. Чөнки миңа Мөкәррәмә апа, Мират агай, рәхмәт сезгә. Зур итеп әби бабаларыма, чөнки бу каннан килгән, бу кан тамырларында минем аларның каны ага. Алар миңа үз тәрбияләре белән кечкенә вакыттан ук миңа салган күңелемә салган яхшылык белән мине әлеге көндә дә яшәтеп киләләр. Көчне каян аласың диләр. Мин көчем, куәтем бетә башласа, мин туган авылыма кайтып, бик еш кайтырга туры килми әлбәттә. Туган нигеземнән алам көч. Аллаһка шөкер, күршеләребез яхшы. Йортыбызда утны, суны сүндермичә, җылылыкны сүндермичә, хәтта без кайтуга утларны кабызып куялар. Буш өйгә кайтып кермәсеннәр, әти-әниләр йортка кайтып керсеннәр дигән мөнәсәбәттә алар менә шулай. Шуннан җылылык алам, көч алам. Һәм әлбәттә минем гаиләм, тормыш иптәшем минем хәрби кеше. Хәрби кешеләрнең нинди дәрәҗәдә төгәл икәнлекләрен, нинди дәрәҗәдә булуларын сез үзегез аңлыйсыз. Ул инде гаиләдә төрле хәлләрдә булырга мөмкин бит. Менә сез һәммәгез үзегез гаиләле кешеләр. Шуның өчен килеп туган мәсьәләләрне һәр вакыт без уртакка салып, уртага салып хәл итәбез. Ләкин иремнең әйткән сүзе шул. Һәр вакыт әйтә, синең эшең мөһим эшләди. Балаларыма зур рәхмәтлемен. Чөнки чыннан да менә быел улым үз теләге белән авиация университетын тәмамлаганнан соң үз теләге белән 1 ел армия сафларында хезмәт итеп кайтты. Ул минем терәгем, ул минем горурлыгым. Афарин ирек. Әйе, шуннан ары кызым, Сафия кызым 3нче сыйныфта укый. Ул инде менә мин үземнең әниемнең хыялларын тормышка ашыручы булсам, кызым минем хыялларымны тормышка ашыручы дип саныйм. Чөнки мин гомерем буена хыялланган фортепиано буенча ул музыкаль мәктәптә укый. Шуңа күрә мин бүгенге көнем белән, бүгенге яшәешем белән канәгатьмен. Әле уйналасы рольләрем
алда мине көтүп торыр дип уйлыйм. Коллегаларым белән бергәләшеп, туган театрым белән туган театрым дип әйтәм инде бергәләшеп, яраткан республикамда үзебезнең Башкортстаныбызның сәнгатен, төрле милләт халыкларының иҗатын халыкка күңелем йөрәгем аша үткәреп җиткерергә тырышырмын дигән мөнәсәбәттә яшим. Киләчәктә балаларым, тормыш иптәшем белән бергә матур итеп, озак гомер кичереп, иҗади гомеремнең дә озын булуына гаиләм этәргеч булып торыр дигән өметтә калам. Рәхмәт, Гөлназ. Әйтелер бит инде, и Бог создал женщину, я Ходай, нинди матурлык, нинди акыл, нинди талант. Яшьлек сире, бәхет тамгаһы, иҗат сире, тормыш кыса Гөлназ Мөхәммәдиеваның алкышлай бит инде, Гөлназ. Тапшыруга чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Шуның өчен бердәм булып, матур итеп шушындый очрашуларда бер-беребез белән үзебезнең күңелдә булган матур хис-тойгыларыбызны бүлешеп, халыкка җиткерергә насыйп булсын. Сезгә тапшыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзеңә.